Мөслим синоптиклары тәүлегенә 8 тапкыр төрле тикшерүләр үткәреп, аның нәтиҗәләрен журналга теркиләр. Аннары Казанга җибәрәләр. Гадәттән тыш хәлләрне күз уңыннан ычкындырмас өчен бер генә минутка да уяулыкны югалтмыйча, һава торышындагы үзгәрешләрне күзәтәләр. Күні бойы жиған соннарны средний уртачасын шығарабыз, уртача средний суточный деп атала, анарсын декадалар ішлейбіз, средний декада деп атала, шуннан шығып, шу уртача соннарны тіркеп, біз декадыға шығарабыз да, біздің соннар келіп шыға. Быел кыш көне һава температурасы узган елгыдан 10-13 градуска жылырак булды. Март аенның 1 һәм 2 10 көнлекләрендә һава температурасы уртача күп еллык күрсәткечләрдән 8-10 градуска югарырак иде. Мондый рекордлы еллар 1975, 1997, 2008, 2016 елларда күзәтелгән булган. Март жылы келейінде бірінші декадасы да мартның 8 градуска жылырак булды, ма? Икенче декадасы да 10 градуска жылырак, бара шулай иттереп. Ну, мондай еллар һәр периодически кабатлана. Метеостанцияда Лариса Сабирова кул астында 5 кеше эшли. Метеорологлар башкарган эш актуальлыгын беркайчан да югалтмас мөгаен. Гади кеше, юлчы, коммуналь хуҗалык хезмәткәрләре, авыл хуҗалыгы эшчәннәре өчен синоптиклар фаразы бик мөһим санала. Күзәтүләрне метеорологлар авыл хуҗалыгы идарәсенә җиткереп бара. Кырау төшүе дә, салкын җил дә, корылык та әлеге тармак өчен куркыныч санала. Аларны алдан күреп эш иткәндә югалтуларга юл куелмый, эшне дә алдан планлаштырып була. Лилия Шәймиева, Ойрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.